Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Бәйрәм рухы сизелә. Әлмәт паркында бәйрәм чыршысын ачу тантанасы узды. Яңа елны бик нык көтәбез. Яңа еллар бөтенебезгә китерсен тыныч тормыш. Бөтен булган хәлләр калсын иске елда. Еш әтиендәр мәктәбе. Азнакайда бала тудыруга әзерлек һәм тәрбияләү буенча сөйләшү алып барылды. Балаларым булыша, туган көннәрне, яңа елларны бергә үткәрәбез инде без алар белән. 2 бала садикта, 2 бала мәктәптә, менә 7нче сыйныф көтәбез. Балалар үзара осталыкта ярышты. Әлмәттә Татарстан Республикасындагы балалар йортларында тәрбияләнүчеләр арасында футбол турниры узды. Вы все большие молодцы, все уже победители, можно сказать, как по крайней мере победители над своей ленью. Те, кто занимается спортом, особенно футболом, это очень спортивные, очень, скажем так, активные ребята. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе урамнарны кардан чистарту эшләрен дәвам итә. Алар юл, тротуар, мәгариф һәм социаль учреждение яннарын, шулай ук җәмәгать транспорты тукталышлары мәйданчыкларын чистарта. Йорт яны территорияләрен җыештыру идарәче компанияләр тарафыннан башкарыла. Кардан чистарту транспорт әз комачаулаган чакта төндә дә алып барыла. Мисал өчен соңгы төндә Әминов, Ленин, Шевченко, Зарипов, Герцен, Шоссейные, Радищев, Тимирязев урамнарында һәм башка участокларда кар чистартылган. Bir төндә 2909 кубометр кар чыгарылган. Бүгенге эшләргә барлыгы 38 берәмлек махсус техника, шулай ук 11 юл эшчесе һәм 147 урам себерүче җәлеп ителгән. Узган елларда Әлмәт районында хуҗасыз этләр ауланды. Рейд нәтиҗәсендә Промышленный һәм Ленин урамнарында, шулай ук Тихоновка һәм Новотроицкая авылларында 16 йортсыз эт тотылган. Этләрне хайваннар өчен махсус приютка җибәрделәр. Аларга анда вакцинация һәм стерилизация процедураларын ясыйлар. Этләр приютта уртача 35 көн уздыра. Закон нигезендә хуҗалары булмаган агрессия күрсәтмәгән хайваннарны элеккеге яшәү урыннарына кайтаралар. Исегезгә төшерәбез, хуҗасыз хайваннар турында мәгълүматны 885 53 31 28 47 телефоны буенча тапшырырга мөмкин. Заявкада хайванны күргән урынны, аның тасвирламасын күрсәтергә кирәк. Азнакайда Еш әтиенләр мәктәбе проектын гамәлгә ашыру кысаларында чираттагы очрашу узды. Анда бала тудырга әзерлек һәм балаларны бишек җыры аша рухи, әхлакый тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшү алып барылды. Чара район җитәкчелеге, сырхаухана белгечләре, хатын-кызлар советы вәкилләре, дин әһелләре катнашында узды. Теманың дәвамы Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Гаилә кыйммәтләрен саклауга нигезләнгән мондый чара районда һәр ай сайын уздырылып килә. Аның чираттагысына 15 гаилә чакырылы. Очрашуда булачак әниләр, яшь әтиләр катнашты. 4нче, 5нче, хәтта 7нче сабыен алып кайтырга әзерләнүчеләр дә бар иде. Безнең 7нче сабый, 6 кыз да 1 малай, алтын малайбыз. 2 бала мәктәпне укуын бетерделәр. Мин инде әби булам, 2нче тапкыр әби булам. Әйе, ул берсе балаларым булыша, туган көннәрне, яңа елларны бергә үткәрәбез инде без алар белән. 2 бала садикта, 2 бала мәктәптә, менә 7нче сыйныф көтәбез. Бүген районда 182 хатын-кыз бәби көтә. Агымдагы елның шушы вакытына 400дән артык сабый дөньяга килгән. Без һәр менә шушындый хатын-кыз белән, һәр гаилә белән очрашырга тырышабыз. Яңадан инде безнең менә яшьләр үзәгендә әниләр белән очрашулар уза, әни һәм бәби. Әниләр киләләр, үзе очрашу, аралашу алар өчен. Алар нинди темага телиләр, шундый очрашу әзерлибез инде без аларга, косметологмы, анда берәр китапны алар бөтенесе бергә сөйләшеп нитәме.
Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов сәламләде. И вот в рамках этого года семьи мы разработали такой обширный план мероприятий. В течение года очень много мероприятий прошли, вы, наверное, заметили. Но даже если этот указан этот год семьи, если даже закончится, но мы работу останавливать не собираемся. Чарада шулай ук Татарстан Республикасы министрлар кабинетының ЗАГС идарәсе начальнигы Эльвира Әхмәтова да катнашты. Гаилә йылы сайтын ачсагыз, анда күрерсез, нәкъ менә сезнең өчен бала табырга җыенган гаиләләр өчен дә бик күп төрле социаль ярдәм. Очрашу барышында бала тудыруга әзерлек, баланың исеме, язмышына һәм киләчәгенә йогынтысы турында чыгышлар тыңланды. Яшь әти-әниләр бишек җырларын өйрәнү практикумында уздылар. Шара музыкаль чыгышлар белән, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кор яуганга иң нык шатланучылар мөгаен балалардыр. Ниһаять рәхәтләнеп тау шуарга, чаңгыда йөрергә, кор атышып уйнарга була. Моңа яңа елча бизәлгән калабыз матурлыгында өстәсәң, кәефләр гел күтәренке булачак. Бәйрәм үзенең якынаюын сиздерә. Бу елларда калабызның мәдәният һәм ял паркында рәсми төстә яңа ел чыршысын ачу тантанасы булды. Татарстан нефтенә 60 ел исемдәге мәдәният һәм ял паркы калабыз халкы һәм кунакларының иң яраткан урыннарының берсе. Шуңа күрә яңа ел кәефен дилидә кабызулары бер дә очраклы хәл түгел. Әлбәттә инде бу тантаналы чара уен көлке һәм төрле бәйгеләр белән озатыла бара. Җем-җем килгән утлар, бәйрәм музыкасы, балалар һәм өлкәннәрнең шат йөзләре. Гадәттәгечә шәһәребезнең мәдәният һәм ял паркы бәйрәм мәйданчыкларыннан беренче булып чырышы ачылышын бәйрәм итте. Биргә килгән һәркем өйдә утыруга карый, саф һавада ял итүне өстенрәк күрә. Сейчас мы с вами потанцуем зажигательный флешмоб. Готовы? Знаете такую игру? Аныклар белән чыктык. Кыш карлы, рахат. Монда этот салкын булса да танцуем, урсат бейбез. Бик күп әкият геройлары сезнең монда. Балаларга бик кызык, бик шатланалар. Яңа елны бик нык көтәбез. Яңа еллар бөтенебезгә китерсен тыныч тормыш. Бөтен булган хәлләр калсын иске елда. Дедушка Мороз, громче! Бәйрәм чыршысы кабынганчы ук балалар һәм аларның әти-әниләре өчен төрле бәйгеләр уздырдылар. Кунаклар яныннан кыш бабай белән кар кызы кушылгач, кыш дәвамында парк күрке булган чыршыкай бәйрәм күлмәген киде. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә мини-футбол серләренә төшенүче балалар үзара осталыкта ярышты. Аның катнашчылары Татарстан Республикасындагы балалар йортларында тәрбияләнүчеләр. Турнирда катнашчылар спорт осталыгын, чын көрәш рухын һәм команда бердәмлеген күрсәтте. Җиңүчеләр Кыш бабай призларына лаек булды. Мавыктыргыч уеннарны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Тупны малайлар гына түгел, кызлар да оста тибә. Алар арасында Ангелина Тарасова. Ул 7 яшендә футболны абыйсына ияреп уйный башлый. Бүген ул команданың капитаны һәм иң яхшы уенчыларның берсе дип санала. Без даими төрле ярышларга йөрибез, яхшы уен күрсәтәбез, призлы урыннар алабыз. Башка шәһәрләргә дә барып торабыз. Әлбәттә, кай вакыт сүзгә киләбез, ләкин без һәр вакыт бер-беребезне аңлыйбыз һәм ярдәмгә киләбез.
Кыш бабай призына уздырыла торган әлеге ярышлар инде матур традициягә әйләнгән. Оештыручылар ел саен декабрь аенда яшь футбол сөючеләргә иганәчеләр ярдәме белән бәйрәм әзерләргә тырыша. Башка спорт төрләренә караганда ул иң популяр уен, бердәмлек һәм шәхси сыйфатлар күрсәтергә мөмкинлек бирә диялар. Вы все большие молодцы, все уже победители, можно сказать, как по крайней мере победители над своей ленью. Те, кто занимается спортом, особенно футболом, это очень спортивные, очень, скажем так, активные ребята. Поэтому всегда занимайтесь спортом, всегда занимайтесь саморазвитием. Быел 4 команда мини-футбол буенча иң көчле дип аталу хокукы өчен көрәште. Алар Казан шәһәре, Әлмәт, Лениногорск һәм Чистай районнарыннан килгән. Чараның максаты футболны мәктәп яшендәге балалар арасында популярлаштыру, ял оештыру һәм бер-берсе белән танышу һәм аралашу мөмкинлеге тудыру. Ну, во-первых, это спорт, который все-таки... Беренче чиратта бу футболны спорт түрі буларак популярлаштыру. Безнең балалар футболны нык яраталар. Шулай ук спорт ул бит сәламәтлек, хәрәкәт һәм азарт. Капкага тупны кертү балаларда шатлык хисе уята. Мондый очрашулар алар өчен танышу, аралашу өчен яхшы. Кайберләре инде башка еллардан ук таныш. И, во-первых, еще и общение ихнее. Вот они здесь сейчас встретятся, поговорят, кто-то кого-то знает. Максим Емкеев футбол белән 6 яшеннән шөгыльләнә. Ул ярым сакчы. Аның позициясендә башка команда уенчыларын капкага якын китермәү мөһим ди ул. Рядом с нашим детским домом есть. Безнең балалар йорты янында футбол үзәге бар. Без анда атнасына 3 мәртәбә шөгыльләнәбез. Даими тренировкалар яхшы уйнауның сере. Күбесенчә үзебез өчен генә уйнасак та, мөмкинлек булгач та башка шәһәрләргә дә барабыз ярышларга. Когда есть случай, выезжаем тоже. Турнир нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Лениногорск балалар йорты командасы алды. 2нче урында Әлмәт һәм 1нче урынны Чистай балалар йорты командасы яулады. Катнашучыларга грамота, кубок һәм иганәчеләрдән бүләкләр тапшырылды. Пауэрлифтинг күп кенә спорт төрләренә яхшы әзерлек базасы булып тора. Өстәвенә ул көчле рухлы, максатчан кешеләрне тәрбияли ди белгечләр. Шуңадырмы бу төргә иратлар гына түгел, хатын-кызлар да тартыла. Аларның кайберләре белән безнең иҗат төркеме әлбәттә 7нче тапкыр узган «Вызов Барса» исеме астында илкүләм ярышларда танышып кайтты. Әлеге ярышлар пауэрлифтинг буенча Татарстан Республикасы Милли ассоциациясе тарафыннан оештырыла һәм 7нче кабат инде ул нәкъ менә Әлмәт җирендә иң көчле спортчыларны җыя. Быел үз өлкәләрендә осталарны ачыклау өчен калабызга 210 спортчы җыелды. Катнашучылар арасында Әлмәт командасыннан тыш республикабызның башка шәһәрләреннән вәкилләр, Россия төбәкләреннән килгән спортчылар да шактый. Айдар Вәлиев Ярчалыдан 10 кешелек команда составында килгән. Билбау көрәше спортчысы 3 ел элек пауэрлифтингка күчкән һәм бер дә үкенми. Бу спортта мин 3 ел шөгыльләнәм. Озак түгел генә. Шуңа күрә минем өчен бик яңа спорт. Бүген килдем инде үземне тикшерергә инде. Тик тумандан гына шөгыльләнә башламагансыз бит. Аңа хәтле бүтән төрле спорт белән шөгыльләнәсез дип чамалыйм сезне. Көрәш белән шөгыльләнгән. Дзюдо белән, билбау көрәше белән шөгыльләнгән. Шулай спортларда. Нәзима Апазакирова бу спортка 81 яшендә килә һәм 3 елда спорт мастеры кандидаты дәрәҗәсенә ирешә. Татарстанның атказанган укытучысы, күп санлы иҗади һәм иҗтимагый бәйгеләр җиңүчесе өчен бу өлкә ачылмаган китап булган. Мин бүгенге көндә спорт мастеры исемен алдым һәм халыкара спорт мастеры, халыкара класслы спорт мастеры исемен алдым. Аннан соң күп мәртәбә дөнья чемпионы, анда Европа, Азия чемпионнары булдым һәм
Россиянең Гиннес китабына, рекордлар китабына кирдем хәзер. Ярышлар 14 гәүдә авырлыгы категориясендә авыр спорт төренә караган 10 төрле көч алышуда үтте. Основной вид у нас пауэрлифтинг, это троеборье, 3 вида там, жим, штанги, лежа, приседания и становая тяга. Также проводим отдельно приседания, отдельно становую тягу и отдельно жим, штанги, лежа. Но кроме этих видов еще бицепс, подъем штанги, экстремальные, классические и строгие. А также есть еще народный жим, русский жим и военный жим. Кубок нәтиҗәләре нигезендә дөнья күләм ярышларда илебездән тәкъдим итүчеләр ачыкланды. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.